26 январдан 28-не кадәр старт спорт комплексында ирекле көрәш буенча Татарстан беренчелеге булды. Келәмдә республиканың 15 районыннан килгән 240 көрәшче бил алышты. Ярышларда 2006-2007 елгы кызлар һәм егетләр катнашты. Яшь көрәшчеләрнең һәркайсы җиңү дәрте белән яна. Тренерлары исә үз көрәшчеләренең имгәнмичә матур алымнар күрсәтеп чыгыш ясаулары өчен җан ата. Әти-әниләре белән туганнары читтән күзәтеп көч биреп торалар. Көрәшнең кыюлык һәм шактый осталык таләп итүче әлеге түрен малайлар гына түгел, кызлар да үз итә. Ә иң мөһиме сәламәт яшәү рәвеше алып баручы яшь буынның рухы нык була. Бу ярышларда Зей командасы данын 24 спортчы яклады. Бил алышуларда һәркайсы яхшы нәтиҗәләр күрсәтеп җиңүче һәм призер булды. Адилә Борһанова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.